турында сүз барды. Бу япон анимасы һәм мин аны әлеге вакытта тәрҗемә итәм. Тавышландыруга кадәр әле байтак кына эш. Шуңа күрә актив теләктәшлек белдерәсегез килсә, менә аның турыда тарату, бу хәбәрне тарату кирәк. Социаль челтәрләрдәме яки инде үзегезнең каналларыгыз буенчамы башкаларны да җәлеп итсәгез, язылулар булса, бу стататлыга әлбәттә эшләр тизрәк барыр иде дип уйлыйм. Әлеге вакытта исә күбрәк көч хәлемне, вакытымны ямьле һөнәрханәсендәге эшчәнлегемә һәм дә рәссамлык эшчәнлегемә багышлыйм. Әлбәттә тәрҗемәләргә күбрәк игътибарымны бирәсе килә. Улым, хәзер керәм. Хәзер.